Театр яктылыкка, нурга илтә. Галиәскәр Камал театрына да инде быел 110 ел тулачак. Шул җәһәттән студиябездә мөхтәрәм кунагыбыз да бар. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Габдулла Тукай һәм Муса Җәлил исемендәге премияләр лауреаты Равил Шәрәфиев студиябездә кунакта. Хәерле көн, Равил абый. Хәерле көн. Ни хәлләрегез бар, Равил абый? Алланың биргәненә шөкер. Менә әлхәмдүлилләһи шөкер дип башлагач әйбәт булыр әле әңгәмәбездә. Равил абый, менә сезне без инде тапшыруыбыз белән яздан бирле кунакка чакырмакчы булабыз. Эшегез бик тыгыз. Ничек иттереп өлгерәсез барысына да? Әле концерт алып бардыгыз күптән генә түгел. Өлгерәм шулай ни дип атам, теге ыгызыгыда үтә минем көннәрем. Туям дөресен генә әйткәндә, каякта барасы да килми. Утырып булмый иде, мәрхәтле Рошания апа белән чәй эчеп утырырга вакыт Аннан юк. кире җавап бирә алмыйм. Әйтәм, Башлар танысыз. хатын кыз булсам, бузылып үтерим. Равил абый, менә сезгә ишеткәнебез бар, пәйгамбәрлек сәләте хас икән, әүлиялык дигәндә. Күп нәрсәләрне алдан күрәсез диләр. Чынлап шулаймы ул? Әйе. Менә нинди мисаллар китерер идегез? Бик күп мисалларым минем. Мисалларымның менә иң беренчесе безнең өчен Сталин бит Алла иде. Әйе, заман. Шулай безгә сеңдергәннәр. Шуннан төшемдә күрәм Сталин. Аның бары портреты ак кителдән. Әйе. Төште дә безнең тыкрыктан төште дә, анда җылга аша безнең таган асты дигәннән чыгып китте. Солтан авылына йөринде. Әйе, мин Сталинны күреп уяндым. Шуннан соң ничек булды Сталиныбыз? Икенче көннеме безнең аппак кәҗәбез бар иде, мөгезсез бындай алкалы. Шул урамга Худайның хикмәте белән кыш көне каяндыр чыккан, безнең күз алдында тыкрыктан бүре төште дә, бүре эләктереп кәҗәбезне бугазлап ташлап китте. Аны ашамадык та инде нәрсәдер. Менә ничек әйбәт булсын, ул бит яуыз кеше. Әйе, менә кәҗәсез дә калдырды. Монысы иң беренче чиракта. Аның бит җыры бар иде. Николай патша, рәхмәт, каһәр төшсен Николай, юк. Рәхмәт җаусын, юк. Рәхмәт җаусын Николайга. Икесе каһәр төшсен Николайга. Ике сыер салдырды. Рәхмәт Сталинга, кәҗәсен дә калдырды. Аннан соң менә хәзер булган хәвеф-хәтерләрдә төшләрегезгә кергән диләр. Индонезиядә булган хәвефне күрдем. Анда Индонезия итеп күрмим бит мин аны. Җылга тулы мәйет, су тулы менә, гел мәйет акты. Шуның алдыннан. Шуннан бездә bu Bulgar parakodu batıralından da şundan men Tajiga söyledim. Ben aytam bizde yılgada faciga bula. Mana yılgada aktı şu neyle meyitler de. Равил абый, Nostradamus кыз язып бармыйсызмы? Юк, минем хәтеремдә ул. Менә безнең зур фаҗигабыз булды бит инде самолетыбыз төште. Аның алдыннан да төш күрәм. Төш күрәм зиратта мин. Бардым, зиратта бик күп каберләр казылган. Каберләргә, бер кабергә 2-шәр, 3-шәр, 4-шәр кеше салалар. Хәзер ниттем дә килеп карыйдырым, берәү әйтте, кит моннан, йөрмә диде. Шуннан мин турында моны булай юрадым. Күрәсең, мин әйтәм, зират мафиясе, мафия бар бит ул. Зиратта да акча бит анда. Белән ниндидер фаҗига була дип уйлаганым. Ул булай булган икән. Чөнки самолет ватылгач, анда бит сөякләрне бөтенесен бер кешенекен генә аерым җыеп булмый. Шуңа икешәр булган иде. Шуңа күрә беренче кеше, мин әйтәм, шушы фаҗига булган икән дип уйладым. Шуннан соң менә Алланың рәхмәте Куркынычсызлар кирмәсен, Равил абый, куркынычсыз. Равил абый, менә тормыштагызда да җитә торгандыр дип уйлыйм. Сез бит инде бик объектив кеше һәм шаярып та төрттереп тә һәрвакыт турысын әйтәсез. Турысын әйткән туганына ярамый, кыен ашарга да туры килгәндер инде. Гел. Мине яратмадылар, эшне әйткәндә. Халык ярата инде. Ниләр яратмадылар, чөнки турысын әйттем, Рәшит апага да турысын әйттем. Маршал Хакимовичка да мында да турысын әйтәм. Ярый, Рәшит апа сиздермидер ул. Миңа әйтәдер ул. Син менә бөтенесен дөрес әйтәсең, ләкин синең әйтү формаң дөрес түгел. Мин чыннан да дипломатия яратмыйм мин. Дипломатия ул ялган.
Yolgan söylegeç dürüsünü aytıp bulmuyor bitinde. Marshall Hakimiç tüzediri Ferit Rıfkat tüzü bitir almay ol yoratı bitirmey bolsa gerek miydi? Şolay deyip bilirsizmi? Emine holık neşik ekenler oylabay. Biz bitinde sizni şoqlarız. Halkının kuvvesi yarata. Mine eyda tınlık alalarına. Indi yazdan bir biliriz biz deymi. Yaz kını yazdırıp algan. Sizin turdağı sıraştırığımız var. Kulbay Mırasa oğlunda. Eyda tınlık ala onlara engememizini devam etiririz. Ravil Şarafiyev indi ol Tatarstanның bizge iň hürmetke laýyk aktyorydyr. Anyň bik köp rollerin bilebez. Anyň Elmender bilen çygyş ýasawgyna da nitra indi. Bik jyr tilli, tapgyr tilli, iskitkiç, merhametli kişi diýip de bilebez biz any. Kızık neleri, kildirmişleri Ravil Şarafiýewniň korap durabız. Onun bir spektaklini etelmeyeyim indi buna ıntıla dilerin televizordan para barabız Ravil Şarafiýewniň ýa. Bütün rollerini bilebez anyň. Hali köpden tegildi kimlerdesin hali. Winner Ganivalardaydı. Televizordan körsətdiler. Alarını bit. Alar köşelerine gireler alar. Şundan anlarsın televizyonu köşeteler indalarını. Şunda bir kızıkkına ittirip, alar söyleşip oturdular, karap tıngaptırdık. İşke alıp, aların ütkenlerin, üzümüzün de şunda indi birge ütkenler, yaş vakitler, biz de alar arasına koparabız. Mene Ravil kuresiz, yoratalar, bileler, hamanda nittigi elmender bilen uňaganny hatirliler indi ejelneymi. Mene rejissörler turunda söyleyen egi Ravil abi bir engemede siz aytgan egiz. Rejissör ol egoist professiýa dip. Fikiriňiz özgermedimi? Yok. Hamanda sanym alardan da egoist kişi yok dip. Özüňiz rejissör bolup, özüňiz nidir spektakl koyup barýsyňyz kelgen wagtlar boldymy ol? Bula ol. Lakin rejissör hizmeti ol köp türlü iş käsip soruy. Bilip soruy awır iş. Anlary menim neler bilen, nerwlar bilen men talepçilik men barbar dege. Bik wagtlanyrman diýsiz. İşler almasyn. Ravil abi sizin mine aktör bulayım hele diyen tilek ol kişineden kildimi? Gümümen bar idim ol şulay kelipmi? Var. Min tumuştan artist dip sanayım özümni. Mena berilgen, mena mektepte okanda da men şaýaradyrym. Artist bulayım dip uylamadım, dürüsini aýtdym men. Eýtelerimiz artist indesin dip. Artist dip eýtelerim. Yok artist dip eýtmeler, men ýürüdürüm. Men mektepte şakta dege mektep kişilerinde her vakti da şiirler okudum, hatta biliştirdim de hele. Siz yüksek mi? Bilmiyorum indi o vakta. Kirip gittim, çünkü şuşa tiyatr sanatından başka nerseni kurganim yok. Televizor yok, radyo yok. Soğuştan soň mektepke kirdim, şunda benim turmuşum başlandı. Indi bizim avulda üzüşçen sanat bir şeydi. Soğuştan soň bit kişide şistarını bular, Rönesans yaňarış başlandı. Şundy mesela bizde Pırşy Samiga degen artist bar idi. Men Bakyny oynaganyn, Halilni oynaganyn. Ondan da eýbet Baky da Halilde görgenim ýok. Mene Ana artistlik da berilgen ya. Onun kıyafeti de eýbet idi. Hem bizim Tatarın tawuşy gadetde aşygyrak mişerlerde kuyulgan tawuş. Manyň Hudaýyň hikmeti tawuşy da kuyulgan idi. Tatarnyky tugul. Nindir eýbet. Kystapda garadym, özüm okurga gitgende de eýde diýip menden ylrak barmady nişiň. Köp talantlar bite. Hem talantsız kişiler da kilip kire teatrga miskinler. Eýdesim kele talantsız diýip aýtdyk Enwer efendimizin valimiz indi merhum. Bol bir tiyatr Enver Hayri. Tiyatrdan anı jiberdiler.
Һәм ул менә дигән галим, олпат галимгә әйләнде. Менә урынын тапты. Әгәр дә йөрсә шунда, мискин бер артист булып йөрер иде. Менә нәкъ шулай шул. Һәм алар җитеп мәңгешләр күнче булалар бит. Күнче кешеләр ул начар. Бәлки ул үзенең әйбәтлек белән андый начар булмас иде. Әфәнде ул бик чиста, саф кеше иде. Шуңа күрә. Ләкин менә урынын табу өчен театрга бик Ходай бирмәгән таланты булмаган кешене җибәргә кирәкми. Ходай биргән талант булса, аның эчтән җана лампасы, аның ни була, урыслар обаяние инде сөйкемле, кешене тарта торган сөйкемле сөяге була. Шул булса, ул артист була. Рауля менә артистлардан сораштырдык әле. Кем кичкенә чакта кем буласы килгән икән? Кайсыныңдыр тракторчы буласы килгән? Әйдәгез бергәләп карыйк әле. Аннан әңгәмәбезне дәвам иттербез. Бала чакта күбебез танылган җырчы яисә артист буларак хәйлана. Ә менә үсә төшкәч күктән җиргә төшәбез һәм бөтенләй башка һөнәрләрне сайлап куябыз. Ә менә артистлар кичкенә чакта кем булырга теләгән икән? Әйдәгез үзләреннән сорап карыйк әле. Беләсезме, кичкенәдән үк әти-әнидән һәм әбидән миңа кызый кыланма дигән сүзләрне бик еш ишетергә туры килде. Чөнки мин гади генә сөйләшмәй идем, мин кичкенәдән үк әни берәр йомыш кушса миңа, мин җырлап җавап бирә идем. Әни, эшлисем килми, әни, урамга чыгыйм әле, уйныйсы килә, дип мин кичкенәдән опера җырчысы булырга хыялланган. Мин кичкенә чакта шулай гел менә үзем гел дип тора идем, җырлыйдым. Ничектер менә сәхнәдә спектакльләр безнең авылда шундый ниләр куела иде, спектакльләр шунда катнашайым. Менә шушы теләк мине үстергәннән үстерде. Һәм менә мин бик бәхетле кеше дип уйлыйм, чөнки мин үз бәхетемә, үз хыялыма ирешкән кеше дип уйлыйм. Ләкин барыбер теләгем калды, умартачылык. Артистка. Белмим, геналардыр инде. Чөнки минем әнием менә мондый зур кырсак белән спектакльдә уйнады. Әнием минем актриса булуымны теләми иде. Ләкин берничә бу кан тартмаса җан тарта диләр. Мин үземнең гомеремне бу профессиясыз күрмим. Артист булу минем кичкенәдән үк хыялым. Мин кичкенәдән үк ниндидер материаллардан алып, я булмаса бүтән бер күлмәкләрне үземчә нәрсәдер ясап, мин Алла Пугачева. Бүген мин София Тару дип, менә мин кулга нәрсә эләкте, микрофон итеп тотып, шуны көзгә каршына басып, я әниләргә, шулай әниләр каршында шулай итеп, гел көндә концерт куя идем. Әни кая барасың дигәч, менә әнинең хәтерендә калган әле бер көнне генә сөйләп утырды. Мин нәрсә инде кешене күңелем үлеп кеше көлдереп йөри алам мин дигәнмен. Мин үзем хәтерләдем. Минем кем буласы килүм атна саен үзгәреп торадыр. Чөнки безнең авылда бөтен бандитларны тота торган бер милиционер бар иде. Мин шундук милиционер булармын ахырысы дип үземә тамга салып куйган идем. Ләкин бу тамгам шундук җиб булып төште. Әтием комбайнда эшләгәч, ул мине үзенең комбайнына утыртып хезмәтче итеп йөртә иде. Киләчәгемне мин бары тик комбайнер гына булачакмын, колхозга гына хезмәт итәчәкмен дип уйлап башладым. Инде мәктәптә укый башлагач, әнием укытучы иде. Мин киләчәк гомеремне мөгаен укытучы булырмын дип фаразладым. Инде тора бара киноларга һәм театрларга йөри башлагач, артист хезмәтен күргәч, мин мөгаен артист булырмын ахырысы дигән фикергә килдем һәм бүген менә сезнең алдыгызда басып торам. Менә күрәсез, димәк, бөтен кеше дә артист булам дип тумый, тора бара артист була. Рауля, бу ярый әле сез артист булгансыз, әйме. Ни кадәрле кеше, ни кадәрле халык яратып карый торган образлар тудыргансыз бит. Инистә калганы бармы? Әҗәлдән гайре. Ой, минем күп мин әҗәлне иң яхшы ролем дип санамыйм менә. Аның күбесе ул халыкның хәтерендә калганнар. Әйбәтрәк рольләр итте. Менә үзегез кайсын яратасыз? Кайсы исегездә кала? Мин мәсәлән беренче популяр ясаган американ спектакль иде. Мине американ дип бирделәр. Ул беренче исем белән йөртсәләр әйбәт. Безнең авылда Гайфи буларак. Гайфи беренче сериал уйнаган кеше мин. Гайфигә мин каш ябыштырам калын.
Брежневка шатып. Ол бір дураграк кіші бит. Аны кішілер айтмайды, дурак не поймет, он мне не скажет, мен деп жүргендерін неге хәтлі яшаттылар бит инде, теге маразымға хәтлі яшаттылар бишара. Өзім аны тәрбие яратадыр, абай айтылны кіші шуны эшләп бирдем. Шуннан хәзер карыйм да мин сериалларны. Ул карагыз Ворониннарны. Ул кудит карап булмый аны. Ул шул хәтле шәкениләр мискин. Мин ул хәтле уйный алмыйм. Менә Клюев уйный, әйбәт артист. Хәзер мин аны җитди рольдә күрә дә алмыйм. Чөнки андый әйберне шын артист шул хәтле уйнарга мөмкин түгел. Әнә син әйткән Илдар Гайфине мин шуннан төрлештә йөри башлады, төрле районнарда bir zaman ул пожарник булып эшли. Мин әйтәм, булды, җитте, пожарныйында жаны үлгән дип әйтегез дә битерегез. Туйдым. Әле анда мәгънә бирәдер инде кайбер мәгънәләр. Бу хәзерге сериаллар шикелле үк ни түгел иде. Равил абый, менә сез шаян кеше булсагыз да, шукланырга яратсагыз да, зур концерт залларында сезне күрергә туры килә, чөнки сез җитди музыкада яратасыз. Мин бик яратам. Белмим каян килә торгандыр ул миңа, мин мәсәлән ияләшкәнсез ахыры. Йөрттеләр безнең укытучылар бегәвәтегә, алар операга да йөрттеләр. Безнең бер директор бар, bütün музыкантларны китереп училищеда уйнаталар. Үзе дә уйныйдыр рояльдә, менә дигән шул вакытта музыканы аңлый башладык, чын музыканы. Хәзер мин мәсәлән утырам да, миңа Салават бик әйбәт кресло итте, аягын сузып утыра торган бүләк итте. Күземне йомып, теге симфоник концертлар тыңлыйм культура каналына. Мин культура каналын күбрәк карыйм. Әле ярарынсына вакытыгыз кала икән. Алланың рәхмәте. Теге Петросяннар эшләгән тапшыруларны алар бит эшләр нигә үзләре өчен түгел, теге яһүдләр өчен эшләмиләр алар. Яһүдләр алар симфониягә йөриләр, опера балет карыйлар. Әнә ул концерт безнең теге урысның халкына өчен эшләнә. Алар утыралар, анда шарык-шарык көлеп көләсе түгел, җылысы урында.